Агымнары белән эшлиләр. Сез ситуацияне теге җибәрдегезме менә? Җибәрдем, җибәрдем, җибәрдем. Мин ситуацияне бик озак җибәрә алмадым Филүс белән бит. Чөнки мин Ришат белән бик җиңел аерылыштым. Чөнки мин теге монда Ришат үпкәләтү юк. Мин аңа бер вакытта да ышанмадым. Беренче көннән бирле мин аның белән менә шул иҗади тандем буларак карадым бит. Әйе. Гәрчә ниндидер вәгъдәләр бирү, атлар өчен булгандыр, әмма ләкин миңа ул барыбер бернинди проблема булмады. Эшлекле килешү. Эшлекле, бит. Ә Филүскә мин бик нык ышандым, бит. Филүс инде ул безнең инде гаиләгә кереп туганыбыз кебек була башлаган иде, үз балабыз кебек. Хәтта ки, хәтта ки аны минем гаиләдә кабул итте, минем хатын да кабул итте. Хәтта ки шундый хәл була иде, менә ял көннәрендә бит инде хатын-кыз тәмле ашлар пешерә, әйе бит. Шунда дидер әйтә иде, бүген Филүсне чакырыгыз. Хәтта без Филүс килмичә өстәл артына утырмый идек, әйе бит. Якын мөнәсәбәтләр. Бик якын мөнәсәбәт идек. Иң кызыгы шунда бит аның, мин Филүскә бер вакытта да китмә дип әйтмәдем. Мин бер 10 тапкыр аңа тәкъдим ясадым, матур итеп аерылышабыз дип. Әйдә, сәхнәдән мин сиңа бүләкләр биреп, фестивальнең юбилеенда мин сиңа рәхмәт әйтәм, син миңа бәлки рәхмәт әйтерсең дип. Ул бу очракта нишләп бу адымга бармады, мин әлеге дә баягы аның белән кемнәрдер идарә итте. Мин хәтта кемнәр идарә иткәнен дә беләм. Мин кемнәр идарә иткәнен дә беләм. Кызганыч, менә ул шул кайбер иптәшләрнең пычрак уеннарында корбан булды дип әйтә алам. Ни өчен корбан булды дип әйтә алам? Ул минем конкурентлар Филүсне миңа каршы бик оста файдаландылар. Ә бу очракта, бу очракта әлбәттә һәркем үз язмышын үзе хәл итә. Әлбәттә, әлбәттә. Әлеге дә баягы бит әле ул язмыш, тәкъдир дигән әйбер дә бар. Әйе, менә сез әйтәсез, җибәрдегезме ситуацияне дип. Әлбәттә, җибәрдем. Коръәндә дә, диндә дә әйтелгән ич, гафу итә белү ул иң беренче чиратта үзеңә файда. Үзеңә файда, үзеңә файда, син үзеңә тынычлык, тынычлык табасың дип. Әлбәттә, эшегез катлаулы, чөнки яшьләр белән эшләргә кирәк, чөнки әле продюсер үзегез әйттегез, яңа гына керә, яңалык һәрвакытта да ул колач җәеп, беркем дә яңалыкны каршы алмый. Һәркем бит үзе хәл итә бит. Аннары бу дөньяда бит шулай да нәрсә бар әйе бит. Менә мин кайвакытта уйланам инде. Бер генә кылган гамәлең дә эзсез калмый. Яхшылыгың да, ниндидер гөнаһларың да үзеңә кайта. Менә бу Филүс тә, Ришатлар алар миңа карата шулкадәр теге ямьсез мөнәсәбәт күрсәткән икән. Димәк, бу бәлки минем ниндидер гөнаһларым өчен җәзадыр әйе бит. Әлбәттә, бу дөньяда Чөнки мин аларны күтәргәндә, кабатлап әйтәм, кайбер җырчыларны бераз читкә этәрергә дә туры килде, туры килде, туры килде. Бәлки менә ул җырчыларга карата мин гадел булмаганмындыр әйе бит. Бу бит гаделсезлек инде.